Һәм бишенче намаз, ул да булса ясту, Айша намазы вакыты. Акшам намазының вакыты бетү белән төн уртасына кадәр дәвам итә. Төн уртасына кадәр дәвам итә. Нинди дәлил? Муслим хадисләр җыентыгы 612 хадис. Шулай ук Шейх Мукбил ибн Хади аль-Вади'ның да рахимахуллах Ас-Сахих аль-Муснад мимма лайса фи сахихайн дигән хезмәтендәге 208-209 номер астында килгән хадисләр белән танышып белә аласыз. Шейх Усаймин дәвам итә. Ясту намазының вакыты иртәнге намазга кадәр дәвам итә дип фикер йөртүче бик нык ялгыша. Чөнки шулай дип әйтүчеләр бар, хәтта газетларда да язалар, ислам газетларында. Шейх Усаймин дәвам итә. Төн уртасын ничек табалар? Кояш баеганнан алып, иртәнге намазга кадәр ничә сәгать булганлыгын исәплисең дә, шул сумманы 2гә бүләсең. Төн уртасы ул ясту намазының тәмамланган вакыты. Менә монда хәзер искәрмә, хәзер аңлатып китәбез, ничек табыла ул төннең уртасы. Мәсәлән, кояш сәгать 3тә, ягъни 15:00, кояш сәгать 3тә, иртәнге намаз сәгать 5тә дип күз алдына китерик. Менә бу акшамнан алып иртәнге намазга кадәр 14 сәгать килеп чыга. Шуны 2гә бүлгәннән соң 7 сәгать кала. Шулай итеп, акшам намазы вакытына 7 сәгатьне кушабыз. Ягъни менә 15:00 акшам булды. Шуңа 7-не кушабыз. Һәм килеп чыккан сумма кичке сәгать 10. Димәк, нәтиҗә төннең уртасы кичке сәгать 10да тәмам була. Димәк, ясту намазының да вакыты шушы вакытта бетә. Менә сезгә мөхтәрәм җәмәгать, тагын бер яңалык машалла. Һәм Шейх Усаймин дәвам итеп әйтә. Менә шушы урында бик зур шәргый файда чыгарабыз. Әгәр дә хатын-кызның айлык күреме булган булса, һәм ул төн уртасы үткәннән соң чистарынса, бу очракта аңа акшам намазында ястуны да укырга кирәк түгел. Чөнки ул әлеге намазларның вакыты узгач чистарында булып чыга. Абдуллах ибн Амр радиллаһу анхума хәбәр ителгән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ясту намазының вакыты төн уртасына кадәр диде. Әлеге хадисне Имам Муслим китерә, 612 хадис. Һәм әйдәгез менә шу сахаба белән танышып киттек. Кем ул Абдуллах ибн Амр? Абу Мухаммад Абдуллах ибн Амр ибн ал-Ас ибн Ваил ал-Кураши ас-Сахми. Бөек сахабаларның берсе, сахабан улы, әтисеннән алда ислам кабул итә һәм Мәдинәгә һиҗрәт кыла. Коръән белгече һәм Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләрен язып баручы булган. Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям күп хадисләр җиткергән сахабалардан санала. Галимнәр әлеге хадисләрнең саны 700 дип әйтә. Абдуллах ибн Амр һиҗри исәп белән 65 елда 72 яшендә вафат була. Аллаһ аннан да, әтисеннән дә разый булсын. Амин. Абдуллах ибн Амр ибн ал-Ас, менә шундый сахабаны ишетәсез икән, менә шулай инде мөхтәрәм җәмәгать. Шейх Усаймин рахимахуллаһ дәвам итеп әйтә. Аллаһ илчесеннән саллаллаһу алейхи ва саллям ясту намазының вакыты иртәнге намазга кадәр дәвам итә дигән бер генә хадистә килми. Шуңа күрә бу мәсьәләдәге дөрес фикер шуннан гыйбарәт: ясту намазы төннең уртасына кадәр дәвам итә. Һәм менә искәрмә, менә шушы асылны белмәгәнгә күрә, күп кешеләр ясту намазларын вакыты узгач укыйлар. Ни кызганыч, ни өчендер намаз вакытларында да моның хакында мәгълүмат куймыйлар. Бит бу бик тә мөһим мәсьәлә. Тагын бер кат намаз вакытларын төзүчеләргә киңәш итеп шуны әйтәсе килә: төн уртасы вакытын билгеләр өчен аерым бер багана өстәсәгез, бик яхшы булыр иде. Ягъни, нәрсә дип? Төннең уртасы дип. Ягъни ясту намазының вакыты беткән дип. Шуның сәбәпле бик күп мөселманнар ясту намазларын вакытында укый алу мөмкинчелегенә ия булырлар иде. Һәм менә шунда шуны да әйтеп киттек, мөхтәрәм җәмәгать. Шул ук вакыт менә бу зарур вакыт дигән нәрсәкәй, менә шуңа да кагыла диләр инде галимнәр. Әгәр бик тә
тыгыз булып, нәрсәдер булып анда вакытында укый алмадың икән, ул вакытта иртәнге намазга кадәр укый аласың инде яссүне. Ләкин моның өчен дә бик зур сәбәп булып гына инде. Бу синең теге көн сайын кыла торган практика булырга тиеш түгел. Мисал син янгын сөндерүче әйткәнемчә, син менә төне буе урман сүндердең, ут сүндердең. Син хирург төне буе иртәнге таңга кадәр диярлек операция ясап яттың мисал өчен. Аллаһу алам.